Гафу итегез, сезне мөмкинме? Рәхим итегез. Тыңлыйм сезне. 2 стакан әфлисун суы китерә алмассызмы? Әлбәттә. Тагын нәрсә кирәк? Юк. Шул гына. Сәлам, Диләрә. Озак көттеңме? Сәлам, Камилә. Юк, озак түгел. Әйдә утыр. Мин сиңа сок алган идем. Рәхмәт. Иртәдән бирле бер тамчы су да эчкәнем юк иде. Камилә, эшли башлаганнан бирле синең сөйләшергә дә вакытың юк. Ничек соң? Эшең ошыймы? Ашый, кызыклы эш. Беләсеңме, анда яшьләр күп. Күбесе укый да, эшли дә. Минемчә, күп кешенең кичләрен эшлисе килми. Шуңа күрә минем кебекләрне дә эшкә алалар. Диләрә, ә синең кунакханәгә эшкә урнашасың килмиме? Анда вакансия бар. Белмим шул, өлгерерменме? Мин өлгерәм бит әле. Син бит ул. Уйлап карарга кирәк. Уйла, тик соңга калма. Диләрә, мин иртәгә кич Мәскәүгә китәм. Андагы дусларыма истәлекле бүләкләр аласы иде. Вакытың булса, миңа булышмассыңмы? Яхшы. Ә кая барабыз? Бауман урамында сувенир кибетләре бик күп. Иң яхшысы шунда бару булыр. Беренчедән якын, икенчедән сайларга мөмкинлек бар. Әйдә, киттекме? Кибетләр ябылмасын.